Кояш та ягымлырак килеш елмайып, бүген хавалар да тынтыра. Өстәвенә бар көчләренә кошлар сайрый. Ни сәбәп соң? Билгеле 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме. Шул форсаттан бер туган апаларын күркәм бәйрәм белән Әнисә Фәритовна котлап, Самара шәһәренә, Бирюкова Гөлшат Фәрит кызына һәм Николаевка бистәсенә Дальшкина Әнисә Фәрит кызына котлау сәламе юллый. Без ишебездә бик матур килеш, яшел чиремдә аунап туган авылыбыз зур чирклейдә үстек. Кызларда кышлар язмышлары. Төрлебез төрле якка таралды. Әмма шуңа карамастан җаннар, күңелләр аерылмады. Гел бергә булды. Яратканнарым, мин бу дөньяда сез булмасагыз яши дә алмас идем дигән фикер белән төннәрен ятам, иртәләрен уянам. Бар дугаларымда сезгә хәерле, саулыклы гомерләр сорап, бәлалардан аларны арала дип Худайга ялварам. Бүген дә мин сезне бик шат бәйрәм белән котларга. Гаиләләрегездә тынычлык тантана итсен. Яратыгыз һәм яратылыгыз. Балаларыгыз хөрмәтләсен. Эшегездә гел уңышлар юлдаш булсын. Мин сезне бик яратам, якыннарым. 8 март ул безнең бары бер генә тапкыр елына килә торган бәйрәм. Шуңа күрә бүген бар эшегезне дә якка ташлап, мәшәкатьләрегезне онытып, үзегез хакында гына уйлагыз. Безгә исә ешрак күрешеп, аралашып яшәргә насыйплар кылсын. Апа дигән сүз, нинди зур зат ул, нинди рәхәт апа дияргә. Энҗе нурлар сибеп елмаясыз. Күңелемә минем мең дәва. Сездә ихлас киң күңелле кешеләр бармы икән тагын дөньяда? Мин апаларыма шиксез рәхмәтле, исән-сау гына гомер итегез. Барча галәмгә үрнәк булыгыз. Әле сез бар бу дөньяда. Куанычым, шатлык, таянычым сез. Аллаһыма мең рәхмәт укыйм. Ике апам минем булганга. Хөрмәтле хатын-кызлар, шын күңелдән мин Әнисә апаның сүзләренә кушылам. Һәм сезне эшегезне дә бәхетлеләр рәтенә кертеп, саулык телим. Апа сеңел бәхетен татып, озак яшәгез. Бәйрәм белән алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Yıllar bizne jiğe olmaz birişmeli eysin күңел bir jır bulup мәңгі yaşar tuğan canlı
appa singil. Turmuş yolun birge kechgan jon sirdoshlar appa